29 октябрь көнне Кукмарада Медиа акционерлык җәмгыяте филиалы Кукмара информның капиталь ремонтланган бинасын ачу тантанасы булды. Биредә Кукмара 24 телекомпаниясе, Хезмәт Дона район газетасы редакциясе, Кукмара авыз радиосы һәм Кукмара яңалыклар интернет порталы үз эшен дәвам итәчәк. Яңа мәгълүмат үзәге ачылу Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриев инициативасы, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов һәм Медиа акционерлык җәмгыяте җитәкчелеге ярдәме белән тормышка ашырылды. Телевидение булдыру, ул районыбызга тагын бер үзенең киләчәк үсешенә бер зур адым дип саныйм мин аны. Чөнки һәр кеше бит инде күрәсе килә, беләсе килә, булганны күрсәтәсе килә. Менә шундый безнең инде бүгенге көндә мөмкинчелегебез барлыкка килде. Кукмара телевидениесе хезмәткәрләре өчен бу көн тарихи әһәмияткә ия. Телестудия заманча бинада яңа техника белән җиһазландырылды. Килгән кунаклар да телестудияны югары бәяләделәр. Медиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Салим Гәрәев әйтүенчә, бу республика өчен үрнәк булып тора торган бина. Жизнь меняется, и, соответственно, и условия труда, условия жизни всегда меняются, и надо стремиться к хорошему. Вот здесь это стремление чувствуется. Кукмара 24-нең беренче телевизион программасы бу елның май аенда чыкты. Телекомпания Кукмара районындагы мөһим вакыйгаларны һәм халыкны борчыган проблемаларны яктыртуны төп бурыч итеп куя. Безнең өчен бу зур дәрәҗә Татмедиа өчен татар телендә эшләүче, актив эшләүче шундый бер үзәк булу безгә бик сөенеч. 28 һәм 29 октябрь көннәрендә Татмедиа журналистлары өчен семинар укулар узды. Анда төрле район журналистлары тәҗрибә һәм белем белән уртаклашты, яңа белемнәр туплады. Шулай ук семинар барышында җитәкчелек белән матбугат конференциясе дә узды. Айсыл Мөхәммәтҗанов, Руслан Мөбарәкшин, Марат Сабирҗанов, Азан Яматуллин, Татарстан яңалыклары.